Hayırlı kеш efirde yanılıklar stüdyoda min Rimma Avzalova bugünkü çıkarılışta. Saban toyul halk beyremi rayon avullarında ozgan saban toylarından bizning reportaj. Bizning yurt, bizning eshik oldi. Hukumat programmalari yordamida ko'p faturli yurtlarda remont bora. Akboyunda Tol Bugile Landar festivalında qatnaşuvchilar Akboyun Artabekatlar bilan bizi. Hozir әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бу көннәрдә мөслимләр бәйрәм рухы белән яшәде. Районда Сабан туйлары үтте. Сабан туйларына Елгабаш авылы старт бирде. Биредә Сабан туйы 5нче июньдә узды. Елгабаш авылы Сабан туйын үткәрүдә ел сайын шушы авыл егете бүгенге көндә Алабуга шәһәрендә гомер итүче Рәшит Хәбиров зур ярдәм күрсәтте. Быел да Рәшит Хәбиров уен бәйгеләрдә катнашучыларга саллы бүләкләр әзерләгән иде. Сабан туйында быел бик кадерле чөнки узган ел Сабан туйлары бер җирдә дә үтмәде, халык инде бәйрәмгә сусады. Менә шуңа инде без көчле спонсорларыбыз безнең бар, аларның ярдәме белән менә шушы беренче үткәреп халыкны күбрәк җыеп, күбрәк тамаша кылу өчен бүген менә шушы матур бәйрәмебезне ачып йөрәбез. Районда беренчеләрдән булып Игелекле райондашыбызның авылдашларына ясаган тагын бер бүләге танылган эстрада җырчылары Раяз Васыхов белән Филюс Кахиров чыгышлары булгандыр. Хәзер шул вакытларда бит инде колхозларны тараттылар. Үткәрергә кеше калмады. Әле пакайша хәл булганда, возможность булган вакытта авыл тирәсендәге шул халыкны җыеп бер матур бәйрәм үткәрү безнең инде тәртипкә кирип калды. Ел саен Алла бирсә, исәнлек булса үткәрергә җыенабыз. Сабан туйының милли уеннары авыш баганага менү, көянтә чиләкләр белән су ташу, капчык киеп йөгерүдән тыш, кул көрәше кебек спорт ярышлары да оештырылды. Мин тырышнакка Сабан туйына килдем. Мин картлар йортында яшәйм. Ошо бик күңелле, Аллага шөкер. Үзебез Красноярдан килдек. Иптәшем жылга башта туып үскән монда. Сабан туй күңелле инде ул. Ярышлар күңелле. Элеккесен бак атлар гына бетте. Көрәш карарга яратабыз. Үзебез дә катнаша торган ихтә яшьрәк чагында хәзер улгайтты инде. Шу карап кына утырабыз. Мин Елгабаш авыл кызы. Киевдә Минзәлә районында, менә Минзәлә районыннан килдек. Барыбыз да бик яратып, Елгабаш Сабан туйында бик көчле үтә. Рәхмәт. Яңа уеннарда тәкъдим ителде. Алысы кешесе дәррәү кубып әтәч артыннан куды. Гаилә ярышында аякларны бәйләп йөгерергә туры килде. Сабан туйының иң көтүп алынган ярышлары татарча көрәш. Аңа гадәттәгечә кичкенәләр старт бирде. Сабан туй иң беренче балалар өчен бик зур бәйрәм. Безнең өчен зур бәйрәм, өлкәннәр өчен зур бәйрәм. Һәркем үзенең туганнары белән очраша, туганнар кунакка кайта. Классташлар белән очрашу, менә инде классташларны күрәбез, сөйләшәбез. Бик матур итеп җыелганнар, шундый матур бәйрәм оештырганнар. Рәхмәт оештыручыларга. Мин Елгабаш авылында туып үстем. Җилда шушы Сабан туйны бала-чага кебек көтеп алабыз инде. Менә быел да бик матур көннәр һәм бик матур, бик кеше бик күп булыр кебек күренә. Рәхмәт инде Рәшит Галәүшкә. Ул оештыра. Сабан туйына сәүдәгәрләр дә күпләп килгән иде. Балалар батутта сикереп, татлы мамык ашап рәхәтләнде. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. 12-13 июнь көннәрендә районыбызның башка авылларында да Сабан туйлар гөрләде. Безнең иҗат төркеме Мәлләтамак авылы Сабан туйында катнашты. Сабан туйларына язгы кырышлары төгәлләнгәч үткәргәннәр. Бәйрәмнең исеме дә Сабан туйы. Сабан бәйрәм итә димәк. Мәлләтамак Сабан туйында катнашучылар да бер авыздан шушы фикерне сызыклады. Мәлләтамак Сабан туйында иң элек авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре хөрмәтләнде. Егет кызларга инвестор Шолл икмәге акционерлык җәмгыяте генераль директоры Рафаэль Юнысовның рәхмәт хатлары тапшырылды. Туган ел агрофирмасының кырбатыры Илнар Сөләйманов иңнәренә тәкә салып мәйданны урады. Халкыбыз ошо язгы кырышларын тәмамлаганнан соң шулайтырып калып, халыкны җыеп, рәхмәтен әйтеп, хезмәт батырларына, ошо дөньяны алып баручыларга, күрә бездә бүген ошо традицияне бозмыйча, ошо бәйрәмебезне оештырырга уйладык. Аны тамамда үткәреп килдек, менә без һәркемнән төп бәйрәмебез мәлләрдә үткәрәбез.
Сабантуй халкыбыздың милли уеннары белән үрелеп барды. Уеннарга балалар арасында оештырылучы күз бәйләп бүләк кисү старт бирде. Элегелектән Сабантуйның төп бизәге булган авыш баганага менү, шүлмәк вату, капчык сугышы һәм башка уеннар тәкъдим ителде. Шул ук вакытта гер күтәрү, кул көрәше, йөгерү кебек спорт ярышлары да игътибардан читтә калмады. Бәйрәм шул кадәр күңелле үтә. Балалар, өлкәннәр дә бергәләп күңел ачалар. Безгә танылган артистлар бәйрәм концерты бүләк иттеләр. Балалар да, өлкәннәр дә уеннарда бик теләп катнашалар. Сабантуйда күңелле бәйрәм юк. Нәрсәсе күңелле? Bütün kişilerin oynağı, külüğü, işraşı, dostlar bilen, tanışlar bilen, görünmeyen konaklar bilen sami eybeti. Мен bu avulda туганмын. Benim иң яраткан авылым бу. Мен Москвадан кайттым. Бик күңелле, бик матур. Bütün авыл безнең туганнар. Бүтүнсендә шыраттым, Аллага шөкер. Бүтүнсендә хорошо, бүтүнсендә яхшы. Җырчы Марат Фәйрушин бәйрәмне ямьләде. Якташыбыз Габидулла Хөрмәтуллин да җыр аша сәламнәрен юллады. Сабантуй башылашын, шәрің улы бәйрәмінде ол. Не деп айтасың енді? Біз электрикте шәрінде шылай болды ол. Мен өзімді 2 мала жүрділер шылай. Ауылда ішінде қалдыңғылар. Жеризde Sabantuyu'na varmış ya, bunda millet ama Sabantuyu'na girdim. Bunda bizim tuğanlar var. Jelizde millet Sabantuyu'ya bir koşuyor. Bunda bir kumille artistler. Бик матур, uyuşturganlar. Татарстанның иң жараткан, иң кадерле бәйрәм шушы инде бер. Шул нәмәкә әйтәм инде. Үзем балак шундый мен бик алан итмәр түгел, 80 яшьтәгенә әллә түгел. Ел сайын шушында килеп әдер малайлар уйнатып берем инде. Яратам Сабантуйны. Халыкны яратам инде, халыкны. Сабантуйга күпчелек от чабышларын һәм татарча көрәш карарга килә. Тик соңгы елларда авыл сабантуйларында от чабышлары үткәрелми. Авылларда отлар калмады. Ә көрәшкә чыгучылар бар әле. Мәлләтамак сабантуенда көрәш батырларын әзерләгән тәкәләр дә 2 булып чыкты. Аларның берсе яшүсмерләр көрәшендә җиңү яулаган Ислам Гәрәевка, икенчесе Сабантуйның абсолют батыры чыгышы белән нарат астыннан булган Илнар Гайнетдиновка тапшырылды. Римма Абзалова, Айрат Фазылов, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Тагын бер бәйрәм Мөслимдә халыкара фестивале уза. Фестиваль районда 2нче тапкыр үткәрелә. Анда Россиядән гына түгел, Европадан да тәҗрибәле осталар катнаша. Фестиваль 21 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Фестивальдә 17 команда эшли һәм матурлык иҗат итә. 14 июнь көнне фестивальне ачу тантанасы булды. Анда район башлыгы, мөслимлеләр, кайткан кунаклар катнашты. Каждый год, наверное, Сабантуй, какие-то праздники. Вот ленд-арт сейчас и является теми шажками, теми результатами, которыми может гордиться, я вам скажу, без преувеличения, каждый житель Муслюмова. Потому что каждый житель Муслюмова привнес вот в это развитие, в это преображение, в общем-то, неказистого и захламленного когда-то села в красивый, комфортабельный оазис, куда с удовольствием приезжают, в общем-то, искушенные путешествием люди. Быел фестивальдә барлыгы 36 кеше үзләренең осталыкларын күрсәтәчәк. Үткән атнада Кояшлык ял зонасында былтыргы фестивальдә ясалган арт-объектларны моторлау, реставрациялау эшләре барды. Фестиваль барышында табигый материаллардан тагын 18 архитектура объекты ясалачак. Алар төрле формада булачак. Все здорово, все нравится. Еще с прошлого раза осталось очень много впечатлений, эмоций. Надеемся, что в этот раз будет все еще масштабнее, интереснее. Большое спасибо Рамилю Хамзовичу, что организовывает такие фестивали, приглашает. С радостью участвую. Я участвую в ленд-арт-фестивале первый год. Масштабы, конечно, грандиозные. У вас великолепная набережная, просто невероятные какие-то размеры. Очень все красиво и гостеприимный народ. Нам это очень импонирует. Фестивальдә катнашучы рәссам һәм дизайнерлар өчен арт-объектлар ясарга тимердән эшләнмәләр, тал ботаклары әзерләп куелган. 19 елына бик матурына үтеп киткән, яның инде ясалган менә арт объектлары безнең район өчен булды, калды. Фотозоналар ясалды. Хәзер инде Сабантуйга менә багышлап, икенче международный фестивальне уздырып, 18 улы арт объект ясалачак. Һәм инде бәләкәй кеше 30 шар өстәмә. И менә мондай күреп торасыз, шушында елкалар үреп матур итеп бирәчәкләр. Алдан безнең килделәр инде менә 8 кеше Новосибирсктан, алар инде безнең алдан ясалган конструкцияларны матурлап, сыйфатлап, ясап куялар.
Хәзер Мөслимгә Россия шәһәрләреннән генә түгел, хәтта чит илләрдән дә кунаклар килә. Акбуендагы матур үзгәрешләр җанга рәхәтлек бирә. Дизайнерлар тудырган үзенчәлекле әсәрләр җирлегебезгә бүләк булып, әле бик күп еллар яр буйларын бизәп торыр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Йортлар да матурлана, яңа күлмәк кия. Бу көннәрдә күп фатирлы йортларда капиталь ремонт бара. Капиталь ремонт программасы буенча башкарыла. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Быел Мөслимнең Пушкин урамындагы 78-нче, 86-нче, 88-нче йортларында фасад ремонты үткәрелә. Бу эш апрель айында башланган иде. Хәзер инде төгәлләнү алдында. Былтыр инде безнең өйләрне ремонтлап бетерделәр дә инде. Менә быел күршедәге өйләрне ремонтладылар. Ишегалларга бик матурлайды инде. Элек кебек пычраклар юк инде. Ярып пычрак ярый торган юк инде. Илләребез матурлана, Аллага шөкер. Матурлана бөтен җирдә җитәләр. Менә бу эштәге әйбергә тарак тотынып дирим. Теге мине торбасына. Аны кистеләр. Аны куйсалар шәпләр. Күп фатирлы йортларга ремонт үткәрүгә иң нык сөенүчеләр шушында гомер итүчеләр. Чөнки аларның бөтен гомерләре шушы йортларда узган. Балалары да шушында үсеп буй җиткән. Бу йортлар 1989 елда төзелгән булган. Ремонт башкаручылар да бик төгәл итеп тырышып эшлиләр. 3 дистә елдан артык ремонт күрмәгән йортларның матурлануы үзе бер сөенеч бит. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Безнең ишегалды, бу да хөкүмәт программасы. Безнең ишегалды программасы нигезендә күп фатирлы йортларның ишегаллары төзекләндерелә. Быел бу программага кайсы йортлар кергән һәм нинди эшләр башкарыла, шул хакта алдагы сюжетта. Безнең ишегалды программасы җирлегебез өчен ят түгел. Программага гамәлгә кергәннән соң Мөслимдә кооператив урамында күп фатирлы йортларга караган 2 ишегалды төзекләндерелде. Biz şuşu ишек алдында яшәүебезгә бик тә бәхетле. Безнең балаларыбызга, оныкларыбызга бигрәк бик матур двор ясалды. Балалар площадкасы. Балаларыбызны аерып алып булмый моннан. Кирмибез дип елыйлар. Без бик зур рәхмәтле. Үзебезнең ишегаллары төзекләнә, матурлана, балаларга уйнарга җитәрлек. Уйнарлык. Bütün җирләр чиста, һәр көн чистартылып тора, иртә кич дигән. Ишегалында нинди проблема булса инде. Менә шушы стоянкага итәлмибез инде. Түбәнлек бит. Суның китәр җире юк. Шушында җыелып кала. Аннан менә бөтенесе бу таба үрелә. Аягында итек булмаса, кирип булмый. Бутып булмаса. Шуны карасалар гына инде. Калган җирләр җитешле инде. Бик матур булды. Бик сөенәбез, бик интеккәнбез. Ник элегрәк булмады икән дип йөрибез хәзер. Рәхәт. Молодец, рәхмәт Муллинга. Быел кооператив урамындагы 227, 229, 239 йортларына һәм Гагарин урамындагы 1-нче, Банык урамындагы 60-нчы, Тукай урамындагы 40-нчы йортлар ишегалларына ремонт керә. Безнең ишегалды дәүләт программасы хисаларында Гагарина 1 ишегалдында ремонт эшләре бар. Монда площадь инде тротуарлар, юлларны инде бордюрлар площадь инде монда детский площадка булачак. Бу төштә стоянка инде. Мәләтамак авылының яшьләр урамында урнашкан 8-нче йорт ишегалды да безнең ишегалды программасы буенча төзекләндереләчәк. Ишегалларына бүгенге көндә брусчатка җәелә, яктырткычлар куела. Башта үзгәрешләрне кабул итәргә теләмәсә дә, матур яхшы әйбергә халык тиз өйрәнә. Тик матурлыкны саклый да белергә кирәк бит әле. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Гадәттән тыш хәлләр комиссиясының утырышы узды. Аны башкарма комитеты җитәкчесе Рафаэль Демидов алып барды. Рафаэль Демидов янгын куркынычсызлыгы мәсьәләсенә игътибарны арттырырга чакырды. Бу мәсьәләнең ни дәрәҗәдә мөһим булуына басым ясады. Ел башыннан районыбызда 18 янгын очрагы теркәлгән, узган елның шушы чорында 9 янгын булган. Янгында 1 кеше һәлак булган һәм 3 кеше тән җәрәхәтләре алган. Салавыз Мухан авылыннан Рәмзия һәм Ринат Габдрахмановлар гаиләсе дә янгында зыян күрде. Йорт мизгел эчендә күмергә әйләнә. Гаилә йортсыз кала һәм хуҗабикәне дә югалта. Теманы коллегаларыбыз дәвам итә. 31 майга каршы төндә Габдрахмановларның йортына ут кабып, 2 сәгать эчендә өй эчендәге бөтен мал-мөлкәт янып бетә. 1962 елга Рәмзия апа янгын вакытында янып үлә. Авылыбыз өчен бик зур кайгы булды. Безнең күршеләребез, үзебезнең туганнар, күршеләребез шушында йортсыз, нисез калдылар. Зур югалту кичердек. Һаманда колыбыздан килгәнчә ярдәм иттек. Шул төн уртасы бит инде ул. Әле йоклап булмый, күңел сизгән кебек ятам инде, кычкыралар анда пожар, коймага сугалар инде. Тор, өйем жана дип.
Чыктым, ялкын менен яна инде. Анан бу неге чыктым, безнең монда хәтле килә бит ул. Теге якка китә ут неге, нык җили ул көнне. Аннан соң ишек алдына төшкән утларны сүндереп, сулар сибеп җирдек инде. Кемничек булдыралар шулай ярдәм итеп. Янгын булган төнне авыл халкы бик җилле төн дип искә ала. Янгын телләре күрше тирәнең дә ишек алдына килеп төшкән. Бу дәрәҗәдә котышкыч һәм куркыныч янгынны хәтерләмибез ди авыл халкы. Buradan kala ottan kalmadılar. Mene ot buldu. Bir nida kalmadı mende hazır. Benim işitkeç bana bir kıyın. Bütün satırgılar bizden pensionerler, bıfşi, buduşçular diyansmak, nastoящий milçeler, başlamışçılar. Koygu hasret, ağaç başından yürümüyor, dedem başından yürüyor. Alda günlerde sabırlık, başka şeyinde yuvatırday sözler. Işık eğitsek de indi, көрші indi koytar almayız, ağır turakları жеңіл болсын. Бик sabır хатын buldu, бәлеге вақыттан тоже бик әнилерін yo'qotdilar, олар бик бәлеге қалғаннар иде. Құдайым енді алдағы күннәрдә сәламәтлек, sabırlık берсін инде. Мөслим һәм Сарман районнары буенча янгын күзәтчелеге бүлегеннән хәбәр итүләренчә, янгынның сәбәбе төзексез электр чыбыгына бәйле. Бүгенге көндә тикшерү эше бара. Авыл халкы район җирлеге бердәм булып, әлеге гаиләгә ярдәм итәргә теләк белдерде. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Янгында зыян күргән Габдрахмановлар гаиләсенә ярдәм оештырыла. Ярдәм итәргә теләүчеләр Мөслим балалары иҗтимагый оешмасына благотворительная помощь погорельцам Габдрахманов Ринат Рафаилович дигән билгеләмә белән акча күчерә ала. Дәвам итәбез. Җәй, эссе, бәхеткә соңгы арада яңгырлар күзәтелә. Көннәр кызу булса да, ОРВИ белән авыручылар бар. Шул ук вакытта коронавируста чигенергә ашыкмый. Киресенчә, COVID-19 белән авыручылар саны артуга таба ди табиблар. Авырудан саклануның бердән-бер юлы вакцинация. 2020 елда районда 11 кешегә COVID-19 диагнозы куелган. Быел бу сан 23. Кызганыч, бу чир 4 райондашыбызны якты дөньядан алып китте. Соңгы көннәрдә дә коронавирус инфекциясе йоктыручылар бар. 2 кеше Йоршаулы шәһәренең йогышлы авырулар хастаханәсенә озатылган. 18 яшьтән башлап вакцинация ясарга ярый. Ну, һәр кеше белән участок врачы, терапевт консультациядан соң ясыйбыз. Приемга киләләр, барысын карыйбыз, тикшерәбез, аннан соң рөхсәт бирелә ясарга. Первую вакцину я сделала в декабре, 24 декабря. Прекрасно себя чувствовала, у меня никаких побочных не было, ни температуры. Ну, там все проверили, санацию, давление, насыщение крови проверяли. А вторую вакцину я сделала в конце января. Тоже нормально себя чувствовала. Уговорила мужа сделать. Халык үзенең сәламәтлеге өчен хәзер битараф түгел. Шуңа күрә вакцина кайта. Вакцинаны 2 көндә лисажиданиягә язып торабыз. 2 көндә вакцина ясалып бетә. Шуңа күрә килегез, вакытында үз сәламәтлегегезгә зыян ясамагыз. Мөслим районында вакцинаның беренче компонентын 2581, икенче компонентын 1964 кеше ясаткан. Коронавируска каршы вакцинация безнең районда бара. Бүгенге көндә 2530 вакцина кайтты. Без аның бүгенге көндә барысын да ясап бетердек. Бүген кайтырга тиеш тагын 200 доза. Вакцинация ясатам, чик ясатмыйса инде. Bütün балаларым ясатты, келиним ясатты, ирим ясатты. Үзем ноябрь айында шәрләгән идем. Әзрәк үзем сабыр итеп торам, чөнки мин антитенчикне тикшерттем. 12 антитенчигим бар, Путиннән эшкә генә ким. Шулай булгач әзрәк сабыр итәм дә, айлар үткәч үзем дә ясатам. Мөслим районы хастаханәсендә дәваланучылар да бар. Бүгенге көндә 9 кеше үй шартларында дәвалана. Алар даими табиб күзәтүе астында. Бүген халык пошаманда. Ясатыргамы вакцинаны әллә юкмы? Халык арасында вакцинация турында төрле сүзләр дә йөри бит. Пока безнең районда 60% кеше вакцинация ясалмаса, бу чирне җиңү бик авыр. 60%-та әз булырга тиеш түгел. Интернетта язалар, күп язалар, шелтәрләрдә начар мнениелар, вакцинация каршы язулар бар. Аның барысына да ышанмагыз. Ясаган кешеләрнең бөтенесе яхшы кичерде вакцинацияны. Противопоказания они есть, конечно. Так, например, онкологические больные в процессе химиотерапии, адъювантной терапии
или лучевой терапии, нежелательно вакцинацию, конечно. Есть аллергические формы заболеваний, которые, значит, также могут быть препятствием для вакцинации. Коронавирусқа мен вакцина жасаттым. Вакцинаны һәр кеше жасатырга тиеш. Чөнки бу вакцина жасату үзеңне саклау һәм барлык туганнарыңны саклау дигән сүз. Вакцинаны 18 яшы тулган һәркем ясата ала. Прививка ясатканнан соң кеше коронавирус йоктырмаячак дип әйтеп булмый. Әмма прививка ясатучылар чирне җиңел яки симптомсыз гына үткәрәчәк ди табиблар. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе. Ел сайын июнь башында социаль хезмәткәрләр һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Быел да алар бәйрәмне тантаналы шартларда үткәрде. Бәйрәмдә Мөнира Арсланова да катнашты. 30 санлы Республика матди ярдәм күрсәтү үзәге филиалын, Маяк халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәген, картлар һәм инвалидлар йортын берләштерүче район социаль яклау бүлегендә барлыгы 103 кеше хезмәт куя. Әлеге хезмәт күрсәтү учреждениелары ай сайын 8 меңләп кешегә социаль хезмәт күрсәтә. Моннан тыш төрле төрдәге 100гә якын социаль хезмәт оештырылган. Коронавируска бәйле вәзгыятьтә социаль хезмәткәрләр кайгыртучысыз калган өлкәннәр өчен төп ярдәмче булды. 9 июнь көнне социаль хезмәткәрләрне һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан видеорежимда Республика хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министры Эльмира Зарипова, район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марина Бәдретдинова, район ветераннар советы рәисе Илгиз Низамов котлады. Үз коллективлары җитәкчеләре дә тантаналы шартларда тәбрикләде. Бер төркем хезмәткәрләр Республика хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгының, район башлыгының мактау кәгазьләренә һәм рәхмәт хатларына лаек булды. Социаль яклау бүлеге, картлар һәм инвалидлар йорты, Маяк халыкка социаль хезмәт күрсәтү үзәге җитәкчеләре дә үз хезмәткәрләрен бүләкләде. Чарада ЮХИДИның район бүлеге җитәкчесе Айнур Хайретдинов һәм юл хәрәкәте иминлеге дәүләт бюджет учреждениесенең Сарман һәм Мөслим районнары бүлекчәсе җитәкчесе Алсу Сиддикова да катнашты. Алар да тәбрикләүләрен җиткерделәр һәм бала төп пассажир операциясе кысаларында чарага әнисе Алиса белән килгән кечкенә Сөмбел Харитоновага автомобиль креслосы тапшырдылар. Социаль хезмәткәрләр хөрмәтенә район үз эшчәннәре җыр-моңнарын яңгыратты. Мөнира Арсланова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Ел сайын 1 апрельдән 31 майга кадәр республикада эко-яз акциясы үтте. Акцияның район этабында төрле номинациялар буенча җиңүчеләр билгеләнде. Мөслимнең Миләшкәй балалар бакчасы иң яхшы балалар бакчасы, лицей иң яхшы мәктәп, Мөслимнән Абсаттаровлар гаиләсе иң яхшы гаилә, Мөслим хуҗалык тәэмин итү предприятиесе иң яхшы предприятие исемен алды. Мөслимдәге Авзалов урамындагы 1 Бакув фатирлы йорты иң яхшы эко-ише алды номинациясында җиңүче булды. Җиңүчеләргә Татарстан Республикасы экология һәм табигать ресурслары министрлыгының дипломнары һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Бүгенге шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз.